Исәнмесез, Яңа Гасыр каналында турдан-тур эфирда Татарстан хәбәрләре тапшыруы студияда Илгиз Шәкуров эшли. Чыгарылышның төп темалары. Ерак араларны якын итеп бөек Устюгтан ук Кыш бабай килгән. Как дела ваши, мои милые? Все ли хорошо у вас? Яңа ел кәефе бүләк итүче Кыш бабайның могҗизалы поезды хакында Инзилә Хөсәенова. Казан бөтен дөньядан кунаклар кабул итә. Башкалада ЮНЕСКО форумы ачылды. Татарстан вместо проведения такого крупного мероприятия и поддержку его организации. Для нас это большая честь и ответственность. Халыкара чара аның максаты һәм катнашучылар фикере Фәйрүзә Мәҗитова репортажында. Эш ел эчендә бер үк гаиләдә икенче янгын. Үйгә күчә башлагач, иптәшемне кычкырдым, җигәр әбине алып чыкты. 6 балалы гаилә бүген кайда яши һәм аларга кемнәр ярдәм итә? Бу хакта тулырак Рания Абдрахманова. Сәйяр театр фестивале туган телгә, мәдәниятебезгә мәхәббәт тәрбияли. Бүген җиңүчеләрне бүләкләделәр. Миңа бу фестивальдә катнашу тагын да күбрәк көч бирде. Фестивальнең сәләтле балалары белән Шулпан Касыймова танышып кайтты. Тапшыруны күңелле яңалыктан башлыйк. Бүген Казанга ерак араларны якын итеп бөек Устюгтан Кыш бабай килеп җитте. Димәк, яңа ел якынлаша. Кыш бабай үзенең поездында ил буенча сәяхәт итә. Башкаларның тимер юл вокзалында аны каршы алырга дип бөтен республикадан диярлек нәни дуслары җыелды. Әкият геройлары киләсе елның төп символы куян да бәйрәм рухын күтәрделәр. Поезд быел Россиянең 100 шәһәрендә тукталыш ясаячак. Казан 72-нче. Балалар Кыш бабайны ничек каршы алдылар? Ул аларга нинди бүләкләр әзерләгән? Инзилә Хөсәенова шул хакта. Менә шулай пар чыгарып, ерактан ук тавыш биреп, төсле утлар, кышкы рәсемнәр белән бизәлгән поезд якынлаша. Анда яңа елның төп хуҗалары бөек Устюгтан килгән Кыш бабай һәм Кар кызы. Оркасында бүләкләр тулы капчыгы, кулында тылсымлы таягы, озын оппак сакалы. Кыш бабай балаларны вагоннан ук сәламләп төшә. Ул бөек Устюгтан октябрь ахырында кузгалган. Бүген Казан аша үтә. Безнең Башкала аның юлындагы 72-нче шәһәр. Кыш бабай Владивосток, Чиләбе, Түбән Новгород, Йошкар-Ола кебек калаларда булган инде. Как дела ваши, мои милые? Все ли хорошо у вас? Яңа ел рухын булдыру, бәйрәм кәефен күтәрү өчен Кыш бабайга ярып, оныгы Кар кызы һәм төрле әкият геройлары да килгән. 2023 ел символы куян да балалар күңелен күрә. Кыш бабай ашады, зур закалы, мотор, зур капчык бар. Мин яңа елны көтәм. Кыш бабай ашады. Поезд шундый матур утлар белән. И Дед Мороз очень был красочным и интересным. Мне кажется, это был настоящий. Котлым, сезгә исәнлек, саулык, шатлыклар булсын. Дорогие друзья, дорогие детишки, сказка приходит в Казань. Пусть Новый год вас встретит лучшими делами, а вы постарайтесь Дедушке Морозу сказать самые сокровенные мечты. Биеп җырлап күңел ачканнан соң Кыш бабай нәни дусларын үз резиденциясенә кунакка чакырды. Монда чын әкияти дөнья, маҗаралы һәм могҗизалы яңа ел мохите. Балалар биремнәр үти, табышмакларга җавап эзли. Ахырда Кыш бабайга дип әзерләгән шигырьләрен сөйлиләр. Ул бер генә нәни дустында бүләксез җибәрми. Кыш бабай поезды иске яңа елга 14 гыйнварга кадәр юлда булачак. Якын көннәрдә ул Яршаллы, Уфа, Оренбург, Мәскәү аша үтә. Казанда бөек Устюгтан килгән Кыш бабай бүген кичке 9-га кадәр тора һәм тагын ярты сәгатьтән Ижевскига кузгалачак. Инзилә Хөсәенова, Ләйсән Сәетова, Яңа Гасыр каналы. Бу атнада Казан дөньяның 56 иленнән кунаклар кабул итә. Башкалада ЮНЕСКОның мәдәни һәм табигый һәйкәлләрне саклау турындагы конвенциясе кабул ителүнең 50 еллыгына багышланган форум ачылды. Рөстәм Миңнеханов үз чыгышында ЮНЕСКО тәкъдим иткән кыйммәтләр кешелек дөньясы өчен бик мөһим. Россия мәдәни һәм табигый мирасны саклау һәм аны таныту өчен зур эш алып бара. Татарстанда бик актив катнаша диде. Бүген планетада 1154 объект ЮНЕСКО исемлегенә кергән. Шуларның 3-се безнең республикада. Казан Кремле тыюлыгы, Болгар тарихи археология комплексы, Зия Утрау шәһәрчегендәге Успенский соборы һәм монастырь. Форумда яңгыраган фикерләрне Фәйрүзә Мәҗитова тыңлады.
Татар халык җыры Әллүкине зур концертлар залына җыелган меңгә якын кеше тында алмый тыңлый. Төрле милләт, халыкларның гореф-гадәтләре, традицияләре багланышын үзәккә куйган ЮНЕСКО форумы ачылышы бу. Ул мәдәни һәм табигый һәйкәлләрне саклау конвенциясына ярты гасыр тулу уңаеннан Казанда үткәрелә. Катнашучыларны Рөстәм Миңнеханов сәламләде. Мы благодарны президенту России Владимиру Владимировичу Путину, правительству страны, Комиссии Российской Федерации по делам ЮНЕСКО за выбор Татарстана на место проведения такого крупного мероприятия и поддержку его организации. Для нас это большая честь и ответственность. Ценности, которые представляет ЮНЕСКО, невероятно важны для человечества. Диалог культур и цивилизации, построение мира посредством международного сотрудничества в области образования, науки и культуры, приоритет духовного над материалом. Все это требует постоянного осмысления и приумножения. Әлеге форумны оештыручылар Татарстан хөкүмәте белән Россиянең тышкы эшләр министрлыгы. Сергей Лавровның сәламләү сүзләрен урынбасары Сергей Вершинин укыды. Сердечно приветствую организаторов и участников международного форума. Бу форум төрле милләт вәкилләре дус, тату яшәгән тарихи урын кунакчыл Татарстанда уза. Конвенциянең юбилее күркәм дата гына түгел, ә кайбер проблемалы мәсьәләләрне хәл итү урынында. Россиядагы 31 корылма ЮНЕСКО исемлегендә тора. Шуларның 20-се мәдәни, 11-е табигый һәйкәлләр. Татарстанда шуларның 3-се урнашкан. Аларга хәзер КФУның Энгельгард исемендәге астрономия обсерваториясе дә өстәлергә мөмкин. Ул өр-яңа номинацияның алдан төзелә торган исемлегенә кергән инде. 21-22 года 2021 һәм 2022 елларда ЮНЕСКО бөтен дөнья һәйкәлләренең яңа номинациясенең алдан төзелә торган исемлегенә 4 корылма кертелде. Алар арасында КФУның астрономия обсерваториясе бар. Хәзер комиссияләр аңа бәя бирә. Татарстандагы 3 корылманың ЮНЕСКО исемлегенә кертелүгә Татарстанның беренче президенты Минтимер Шәймиевның өлеше бәяләп бетергесез. Моны үз чиратында Рөстәм Миңнеханов та ассызыклады. Республикада оешкан Яңарыш фонды ярдәме белән 60лап табигый мәдәни һәйкәл тургызыла. Хәзер бу корылмалар бөтен дөньядан туристларны җәлеп итүче урыннар. Минтимер Шәймиевны зал алкышлап каршылады. Татарстан всегда открыт к сотрудничеству по реализации комиссии по охране всемирного природного и культурного наследия. Желаем успехов всем нам на этом благородном пути. А об этом благородном пути пройдут годы, еще мы с вами вспомним и на весь мир заявим, когда было запрещено празднование данного пятидесятилетия, нашлись очень много недоброжелателей. И вот мы тогда скажем, несмотря на все, в Татарстане наша эта сессия прошла, этот праздник прошел. Огромное вам спасибо от всей души. Бөтен дөньяда мәдәни һәм тарихи мирасны саклау конвенциясе 1972 елда Берләшкән Милләтләр Оешмасының съездында кабул ителә. Аның төп максаты бу төр һәйкәлләрне барлау һәм саклау була. Әгәр 50 ел элек конвенцияны 21 дәүләт хупласа, хәзер ЮНЕСКО 194 дәүләтне берләштерә. Быел Казанда ЮНЕСКОның 45-нче сессиясе узарга тиеш иде. Дөньядагы халыкара вазгыять аркасында ул башка илгә күчерелде. Шул чакта юбилей уңаеннан шушы форумны узырга булдык ди Григорий Орджоникидзе. Конференция, посвященная Казанның төрле урыннарында төрле темаларга чаралар узачак. 6-7 декабрьдә бөтен дөнья мирасы объектлары белән идарә итүчеләр, яшь белгечләр конференциясе, дини мирас тематикасы, Бөек Ефәк юлы һәм Сириядәге Пальмираны тургызу проектлары буенча сөйләшүләр көтелә. Бүгенге пленар утырышта 50 ил вәкиле, меңләп делегат катнаша. Без монда мәдәниятебезне сакларга омтылабыз, чөнки мәдәният ул безнең халыкларны һәм дөньяны берләштерә. Монда корылмаларны ЮНЕСКО исемлегенә кертергә, мәгариф һәм фәнгә кагылышлы мәсьәләләрне хәл итәргә була. Бүгенге очрашуның бик зур әһәмияте Россия дәүләтенең Россия Федерациясына да бәйле. Ул тулайым омтылыш булган мәдәни һәйкәлләрне саклау, аларны торгызу һәм халыкка җиткерү юлларын эзләү ул бик мөһим сораулар бүгенге көндә. Конференциядан тыш бу атнада кунакларга Татарстанның бай тарихын һәм традиция йолаларын да күрсәтәчәкләр. Фирүзә Мәҗитова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Россиянең мәдәният министры Ольга Любимова белән Рөстәм Миңнеханов аерымда очрашты. Алар Россиядә уйлап табылган дигән федераль проект һәм Пушкин картасы программасы хакында фикер алыша. Әлеге картадан файдаланып, республика мәктәп укучылары һәм студентлар 300 миллион сумлык билет сатып алган. Татарстан мәдәният министрлыгы федераль проектларында бик актив катнаша дип искәртте Ольга Любимова.
Соңгы 3 елда инде икенче тапкыр йортлары янган Арча районының Кәше авылында шундый фаҗига килеп чыга. Вали Әхмәтовлар гаиләсе 2019 елда бер тапкыр тораксыз калган була. Хәзер икенче мәртәбә шундый бәләгә таралар. Бу гаиләдә 18 яше тулмаган 6 бала үсә. Барса да хәзер вакытлыча туганнарында яшәргә мәҗбүр. Авыл халкы һәм район җитәкчелеге мөмкин булганча ярдәм күрсәткән, әмма салкын кышны чыгарлык йорт җиткезү өчен бу гаиләгә 2 миллион сум тирәсе акча кирәк. Рания Абдрахманова Арчага кайтып Вали Әхмәтовларның хәлен белеште. Мыннан бөтен нәрсә башланды. Моннан ишекне ачтым. Провод янып торадыр. Гаилә башлыгы Динар Галиакберов электр үткәргечне тартып изеп, чиләкләп су сибеп караган. Тик утны алай гына туктатырлык булмый. Санаулы минутлар эчендә ялкын сарайдан йортка күчә. Безнең кеш җитмәгәч, игә күчә башлагач, иптәшемгә кычкырдым. Җигәр әбине апшык дип, мен пока сикереп чыкканчы, иптәшем апшыкканы инде. Ике состав поиск китеп, пожарнылар килеп җитәлмәде вакытында. Шуннан соң карап тордык инде, калганын җанган. Хатыны Фәридә бу вакытта эшеннән кайткан гына була. Казлар суырга җыенганнар. Шул вакытта иренең янабыз дигән тавышын ишетә. Курыкканым, әниемне апшык алмыйм. Все, беттек инде дип уйлаганым инде. Уже без чыкканда гөрләп яна башлаган, ут чәчери башлаган безгә таба. Динар һәм Фәридә 18 ел элек гаилә корган. 6 бала тәрбияләп үстерәләр. 5 малай, 1 кыз. 4се мәктәптә укый. Кечкенәсе 4 яшьлек Ислам бакчага йөри. Ул уенчыклары янып беткәнгә моңсулана. Мискалау, камазлау. Дусмайлар шалтыратып әйткәч, мен уже нервничать итә башладым, энергия шалтырата башладым, но аннары кайттым. 3 ел элек Вали Әхмәтовлар гаиләсенең менә шушында урнашкан беренче йортлары да янып көлгә әйләнә. Ул вакытта ут мунчадан чыгып, күпмедер вакыттан соң ялкын сарайларга, аннары игә каба, йорт тулысынча янып бетә. Халыктан җыелган акчага гаилә яңа нигез салып куйган, төзелеш материалларының күпмедер өлешен сатып алалар, әмма өй салырга өлгерми калалар. Бу юлы янгын чыккан йортларында да 3 кенә ел яшәп калганнар. Хәзер гаилә вакытлыча туганнарында тора. Бер бүлмәле йортта хуҗалар 3 һәм Вали Әхмәтовлар 9. Без кайтканда әле күршеләрендә иделәр. Уттан зыян күргән гаиләнең хәлен җиңеләйтү өчен авылдашлары ярдәм туплый. Кем кием салымап килде, кем ашау чуап килде. Хәзерге вакытта инде без үзебезнең авылдагы яшь егетләр белән сөйләшеп, алар инде өйне бушка күтәреп бирәбез дип әйттеләр, инде булыша алганча инде. Но материалга акча кирәк инде. Район җитәкчелеге дә матди ярдәм күрсәткән, вакытлыча торакта тәкъдим итәләр, ләкин билгеле бер сәбәпләр аркасында Вали Әхмәтовлар аннан баш тарткан. Аннан тыш безнең Вали Әхмәтовлар гаиләсе күп балалы гаилә буларак торак шартларын яхшыртуга чиратта торалар. Һәм шуны исәптә тотып инде без республика җитәкчелегенә мөрәҗәгать юлладык. Шушы гаиләне чираттан тыш тәэмин итү буенча. Вали Әхмәтовлар торак чиратлары җитеп Арчада яшәү турында да хыяллана. Әзер нигезгә йорт салып чыга алсак та шат булыр идек диләр. Тик яңа өй төзү өчен кимендә 2 миллион сум акча кирәк. Үзләренең кайгысына республика халкы да битараф калмас дип өметләнәләр. Ярдәм итәргә теләүчеләр өчен телефон номерлары экранда. Арча районыннан Рания Абдрахманова, Гадел Миндубаев, Яңа гасыр каналы. Бу ялларда Казанда 2 кечкенә бала сөрем газы белән агуланган. Берсе 1 яшьлек, икенчесе 6 айлык сабый. Икесендә республиканың балалар клиник хастаханәсенә илтәләр. Бу очракларның берсе утын белән ягыла торган мунчада булса, икенчесе күп фатирлы йортта килеп чыга. Ноябрьдә республикада андый очраклар теркәлгән иде инде. Шуларның берсе буенча җинаять эше дә кузгатыла. Газ җайланмалары төзексезме, җилләтү каналлары тыгыламы? Күп очракта сәбәп итеп әйткәнчә тәрәзә ачмаганлыктан агуланалармы? Мондый хәлләрнең еш кабатлануы куркынычсызлык мәсьәләсенә игътибарны арттыру кирәклегенә ишарәли дә бит. Нигә соң куркыныч статистика артуга бара? Бу юлы нинди сәбәпләрне атыйлар? Совет районының Парковый урамындагы 5 катлы йорт. Монда 30 яшьлек хатын һәм аның 6 айлык кызы зыян күрә. Баланы ДРКБга алып китәләр. Яшь гаилә безгә бүген ишекне ачмады. Күршеләр дә бу хәл турында бездән генә ишетте. Һәр фатирда газ колонкалары тора. Проверяют нам постоянно вентиляцию дома, хоть чистят. Газ белгечләре килә тикшереп тора. Төтен чыгу каналлары да, җилләтү каналлары да яхшы эшли. Внимательно посматривают, там плита. Газ плитәләрен, төтен чыгу каналларын тикшерәләр, барысын да эшлиләр. Үзләре нәрсәдер дөрес эшләмәгәннәрдер. Гаип нәрсәдә булгансың? Хәзер йортның бу подъездында газ өзелгән, әлеге хәлнең сәбәбен ачыклыйлар. Газ җиһазларына техник хезмәт гыйнвар аенда күрсәтелгән. Кичә яңадан тикшергән очракта инде газ җиһазлары төзек хәлдә килеп чыкты. Хәзер суык.
bir kişinin de tereзе aşası kelmey, но ләкин инде газ җиһазларының дөрес януы, дөрес эшләве кирәк очракта инде аңа инде тәрәзәне ачып, кирәкле хава булдырырга кирәк. Газны тоташтыру өчен идарәче компаниядән тикшерү актын көтәләр. Бу йорттагы төтен чыгу һәм җилләтү каналлары өчен Клим сервис җәмгыяте җаваплы. Без әлеге оешма белән телефон аша элемтәгә чыктык. Соңгы тапкыр сентябрьдә тикшергәннәр. Барда тәртиптә иде диләр. Причина только из-за того, что... Төп сәбәп һава агымы җитәрлек булмауда. Газ колонкасын кабызганда кеше тарту көчен тикшереп карарга тиеш. Сагы җитмәсә тәрәзәне ачырга кирәк. Әгәр дә канал тыгылмаган булса, тәрәзәне ачкач, һава агымы барлыкка киләчәк. Күп очракта каналлар чиста була. Хуҗа кеше әйткәнчә, ул ваннага су җыйганда тәрәзә ябык булган. Көн суык булгач күрәсең, сөрем газы турбадан чыгып китә алмыйча фатирда җыелып калган. Бу төрле оешмаларның бер төрле фикере. Фатирда һәм мунчада агулану очракларын хәзер прокуратура тикшерә. Татарстан прокуратурасы Казанда 2 кешенең сөрем газы белән агулану очрагы буенча тикшерү башлады. Күзәтчелек ведомствосы белгечләр белән берлектә бу хәлнең сәбәпләрен ачыклаячак. Шулай ук газ җиһазларын кулланганда куркынычсызлык таләпләре үтелгәнме юкмы икәнлеген тикшерәчәк. Кагыйдә бозулар ачыкланса, тиешле чара күреләчәк. Быел республикада сөрем газы белән агулануның 39 очрагы теркәлде. 9 кешенең гомере өзелә. 33 кеше зыян күрә, шуның яртысы балалар. Суыклар әле башланды гына, тагын булмас дип беркем дә ышандыра алмый. Ноябрь ахырында Башкаланың Литвинов урамындагы шәхси йортларның берсендә шулай ук 13 яшьлек кыз бала агуланган иде. Ул факт буенча куркынычсызлык таләпләренә җавап бирмәгән хезмәт күрсәтү маddәсе нигезендә җинаять эше ачыла. Экспертиза үтәчәк. Гөлназ Сайфетдинова, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы. Махсус хәрби операциядә катнашучыларга хәзер хат язарга яисә посылка җибәрергә була. Яңа ел алдыннан Россиянең оборона министрлыгы почта хезмәтен җайга сала. Моның өчен СВО зонасындагы хәрбиләрнең частьләрен Россия кораллы көчләренең фельдъегер почта элемтәсе бүлекчәләренә беркеткәннәр. Хәрбиләрнең якыннары хат һәм посылкаларны Россия почтасы бүлекчәләре аша җибәрә ала. Алар ияләренә барып җитсен өчен адресны дөрес язарга кирәк. Моның тәртибе турында хәрби оешма вәкиле сөйләде. Родственники военнослужащих могут направлять свои письма. Хәрбиләрнең якыннары хат һәм посылкаларны Россия почтасы бүлекчәләре аша җибәрә ала. Индексы 103-400, Мәскәү шәһәре 400 дип язарга, хәрби частьнең номерын күрсәтергә кирәк. Аны хәрбиләрнең үзләреннән яки комиссариатлардан белешергә мөмкин. Махсус операциядә катнашучылар үзләре дә хат җибәрә ала. Моның өчен аларга барлык кирәкле әйберләр, конвертлар биреләчәк. Фәрит Мөхәммәтшин бүген үзләрен борчыган мәсьәләләре белән мөрәҗәгать иткән татарстанлыларны тыңлады. Ул Бердәм Россия партиясенең Казандагы кабул итү үзәгендә халык белән аралашты. Зур Кукмара авылындагы елга Ар ягы урамындагы йортларда яшәүчеләр юл төзекләндерүне сорап шалтырата. Фәрит Мөхәммәтшин бу мәсьәләне үз контроленә алды. Авыл җирлеге советы белән элемтәгә кереп, урамны киләсе елга үзара салым акчасы хисабына төзекләндереп булачагын әйтте. Казанның автотранспорт техникумыннан килгән вәкилләр парламент җитәкчесен бу уку йорты белән танышырга чакырды. Фәрит Мөхәммәтшин тәкъдимне кабул итте һәм үз чиратында студентларны ГАЗ-21 ретро машиналар клубы фестиваленә дәште. Тукай районының Суровка авылы халкы исә урамга ут куюны сорый. Бу мәсьәләне район хакимияте белән берлектә хәл итәргә тиешләр. Давай так, менә мин язып алдым, менә буларга мин райларга задание биреп, хат язып, бу освещение мәсьәләне күтәрәм, главага да шалтыратырмын, ярыймы? Ярар, бик зур рәхмәт булыр, гөл булып чыкса. Бүген балалар һәм яшүсмерләр арасында үткәрелүче Сәйяр театр фестиваленең җиңүчеләре билгеле булды. Аларны Кәрим Тинчурин театрында бүләкләделәр. Дипломнар һәм акчалата бүләкләр тапшырыла. Фестивальнең оештыручылары Татарстан президенты каршындагы комиссия, Мәгариф һәм фән министрлыгы, Сәхнә, Салават күпере журналлары. Быел чыгыш ясаучылар нигездә Габдулла Тукай, Кәрим Тинчурин, Галиәскәр Камал һәм Туфан Миңнуллин әсәрләрен сайлаган. Яшь артистлар белән Чулпан Касыймова аралашты. Сәйяр труппасы безнең горурлыгыбыз. Әйе, Сәйяр труппасына исемне Габдулла Тукай биргән була. Ул «Ышып йөрүче йолдыз» дигәнне аңлата. Бүген бу күренешне укучылар сәхнәләштерде. Фестивальнең исеме дә беренче профессионал татар театры труппасы хөрмәтенә Сәйяр дип атала.
Быел фестивальда катнашырга республиканың һәрбер район шәһәреннән 1000-нән артык кеше теләк белдергән. 250-се зон этабына үтә. Республика финалына 100 кеше чыккан. Җиңүчеләрне бүген Кәрим Тинчурин театры сәхнәсендә бүләкләделәр. Катнашкан сайын берәр фестивальдә шомарагына барасың һәм миңа бу фестивальдә катнашу тагын да күбрәк көч бирде һәм миңа әлеге фестивальдә катнашу бик шадым. Үрдәк әкиятендә үрдәк булып уйнады. Һәм Шүрәле әкиятендә Шүрәле булып уйнады. Шул хәтле самими итеп уйныйлар сәхнәдә. Кайберләрен инде аның хәзерге вакытта профессиональ артистлар дәрәҗәсенә җиткәннәр. Бу бит менә безнең сәхнәгә килеп уйнау гына түгел, аның әзерләнүе күпме әле. Сәйяр Республика театр фестиваленә моннан 9 ел элек сәхнә һәм Салават күпере журналларының баш мөхәррире Зиннур Хөснияр башлангыч бирә. Бу чараның төп максаты туган илгә, мәдәниятебезгә мәхәббәт тәрбияләү, рухи мираска игътибар арттыру ди ул. 30% катнашучы татар, урыс телле татар балалары. Урыс телле татар балалары, яһүд балалары бик күп, руслар бик күп, алар быелда бар. Хәтта bir елны Африка малай дип әйтәген, дейме? Ул рәхәтләнеп теттереп татарча җырлый, сөйләшә. Фестиваль Татарстан президенты каршындагы комиссия, шулай ук республиканың мәгариф һәм фән министрлыгы ярдәме белән оештырыла. Киләсе елга бу фестивальне үткәрә башлауга 10 ел булачак. Балалар бакчасының мәктәпләр аларның эчке тормышына бер милли мөхит бирә һәм бик күп балаларны, аларның укытучылары, тәрбиячеләр белән берлектә аларны туган телебездә аралашырга, сөйләшергә, менә үз алдына китерегез, укучы бала нинди дә роль башкара икән, нинди спектакльдән бер өзекме, уларның гомергә күңеленә кереп калачак. Быел Гран-прига Казанның 181-нче балалар бакчасы сабыйлары һәм Минзәлә гимназиясе лаек булды. Укучылар Кәрим Тинчуринның Зәңгәр шәлен сәхнәләштергән. Шулпан Касымова, Владимир Гурьянов, Яңа гасыр каналы. Тапшыруны Кыш бабай белән башлаган идек, Кыш бабай белән тәмамлыйбыз да. Бу ялларда Арча районының Яңа Кырлай авылында аның резиденциясе эшли башлады. Үз йортында кунакларны бабай кар кызы белән бергә кабул итәчәк. Кыш бабай татарча беләме? Аңа бөтен дөньядан килгән хатларда балалар нәрсә турында яза? Моны Алия Сабирова белеп кайтты. Кыш бабай резиденциясына килүчеләрне шайтаннар каршы ала. Яңа ел алдыннан алар усал түгел. Кунаклар белән шаяралар, әйлән-бәйлән уйныйлар. Кыш бабайның йортына кадәрге юл маҗаралар белән тулы. Шүрәленең кысылган бармакларын чыгарырга, борынгы аҗдаханы уятырга, убырлы карчыкның кәефен күтәрергә кирәк. Бирегә Татарстаннан гына түгел, башка төбәкләрдән дә киләләр. Галиевлар гаиләсе Чувашида. Әкият персонажларын барысын да шулай без китаптан укып белдек. Хәзер прям настоящий әкияткә килеп беләккән кебек булды. Аждаха янына кергәндә прям настоящий аждаха ясына кергән кебек булды. Прям парлары чыккан вакытта авызыннан. Татар Кыш бабайының киеме милли бизәкләр белән тегелгән. Аягында читекләр, билендә ефәк билбау, башында исә түбәтәй. Москва, Московская область, Санкт-Петербург. Татар Кыш бабайын күрергә башка төбәкләрдән дә киләләр. Быелгы Яңа ел программасына Мәскәүдән, Санкт-Петербургтан кунакларны көтәбез. Идел буе федераль округында яшәүчеләр дә әлеге тамашаны бик теләп карый. Кичкенәләр булмасак та инде хәзер бары күгел теге мөгъҗиза көтә, мөгъҗиза күрәсе килә. Без убырлы карчык йортына кіріп шықтық, шун қадар қызық, ойнап шықтық. Теге өзімізде әкиетте болған кебек хис иттек инде. Бу урынга икенче тапкыр килдек инде. Монда дуслар белән, туганнар белән очрашу, бик матур күңелле вакыт үткәрдек. Без шанага шыгды, ашугалега помогали. Булыштык. Башкортстанда яшәүче Туктаровлар гаиләсе бик Устюкта булган. Татар Кыш бабайы турында алар шунда ишетеп белгән. Быел Арча районындагы резиденцияга Уфадан махсус киләләр. Безгә бик ошады. Кыш бабайда бүген бик туңдырып киткән урманнар бик матур, агачлар аппак. Резиденцияда Кыш бабай почтасы да эшли. Сырлар әйбәт теге анселинкалар коярга укытучылар дип сырлар тәмне подаркалар. Кыш бабай без менә әтә-әниләрне тыңладык, менә
шулай дип. Татар Кыш бабайы резиденциясы 28 гыйнварга кадәр эшләячәк. Киләчәк яна ел белән сезне. Исән-сау яшап ятыгыз. Сау булыгыз. Сездән Кыш бабай. Олия Сабирова, Алмаз Зиядинов, Яңа Асыр каналы. Шуның белән бүгенгә безнең чыгарылыш тәмам. Исән-имин булыйк. Купил кэшбэк. Купил кэшбэк. С дебетовой карты МИР Акбарсбанка и с кэшбэком 10% на все, этот процесс никогда не остановится. Установите приложение Акбарс онлайн и оформите бесплатную карту. Ни өчен кешеләр майскиникын ярата? Чөнки үзебезнеке һәрвакыт саф, сусыл, кыяр, помидор собагында җитешкән, җиләк җимешләре кызарып пешкән, салат яфрагы, укроп, петрушка, свежий яшеллек әзер һәр ашка. Майский теплицалар комбинаты. Ел әйләнәсе витаминнар. Государственный академический ансамбль народного танца имени Файзи Гаскарова с концертом в Казани 6 декабря в культурном центре «Сайдаш». Билеты на сайте ансамбля и кассир.ру. Действует пушкинская карта. Пришла Гайша по Крайханове посоветоваться. Почему у тебя счета за электричество такие маленькие, а у меня большие? А мне Позис экономить помогает. Большой холодильник, а электроэнергию бережет. Позис. Экономный и надежный. Сделано в Татарстане. Внедорожники премиум-класса Exit в Канавто. Exit VX от 4 169 900 рублей. 7 лет гарантии. Подробности в Exit-центр Канавто. 555 5555. Exit. Born for more. Откройте вклад в Акбарсбанке и получите шанс выиграть сертификат на 100 тысяч рублей на покупку бытовой техники или 3000 рублей на продукты. Подробнее на akbars.ru. Отвлекаешься за рулем. Считай, что тебя нет. Переключи внимание на дорогу. В современном мире очень важно выбрать ту профессию, где можно проявить себя с хорошей стороны, быть нужным для общества. Профессия строитель будет актуальна и востребована всегда, как бы ни менялся мир. Все повышают цены, а мы снижаем. Фирменный салон Вятской меховой компании. Торговый центр XL. Ямашева 97, 3-й этаж. Татарстанның атказанган артисты Фирдус Тимаев сезнең якларда. 7 гыйнвар Тольятти, 8-9 Ульян, 10 Саранск, 11 Пенза, 12 Саратов, 13 Кузнец, 14 гыйнвар Сызрань. Билетлар буенча телефон 8987 417 7077 һәм www.kassa.rf.ru сайты. Ничто так не греет зимой, как выгодные предложения на премиальные внедорожники Exit VX. В Exit-центре РРТ с преимуществом до 740 тысяч рублей. Комплект зимних шин и сигнализация в подарок. Звоните 207 2080. Exit. Born for more. Исәнмесез, бу атнада һава торышы белән сезне мин Иркә таныштырам. Сүзне иганәчнең мәгълүматыннан башлыйбыз. Данил Мастер республика халкын якынлашып килүче яңа ел белән котлый. Һәм теләсә кайсы корпуслы җиһазга 20% ташлама бүләк итә. Акция декабрь азагына кадәр дәвам итә. Тулырак мәгълүмат 260-766 телефоны буенча. Җумһуриятыбызда антициклон хөкем сөрә, температуралар шулай ук түбән саклана. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгыштан Бөгелмә Баулаузлакай Әлмәттә урыны белән кар явачак 13 градус салкын. Төньяк көнчыгыштан Түбән Кама Яршалы Алабугада болытлы көн кар көтелә, температура 12 градус. Төньяктан Актаныш Әгерҗе Менделеевскида болытлы көн, явым-төшемнәр 14 градуска кадәр суыта. Төньяк көнбатыштан Арча-Кукмара Балтачта кар явачак, температура 15 градус. Көньяк көнбатышта Болгар-Бай Чүпрәлдә кар 13 градус салкын. Чиста Нурлат Мамадышта болытлы, явым-төшемнәр, температура 12 градус салкын. Сезнең өчен яңа бер мәгълүмат. Аверс банкы сезне якынлашып килүче яңа 2023 ел белән котлый. Яңа ел сезне мәхәббәт, яхшылыкка төрсен. Мөгъҗизалы мизгелләр, яхшы хәбәрләр, куанычлы вакыйгалар бүләк итсен. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз.
Новый год – это время исполнения желаний. Дедушка Мороз, подари мне на Новый год настоящего друга. Каждому в Новый год нужно верить в чудо, и оно непременно произойдет. Банк Аверс. Надежность имеет традиции. Merkezimiz Qozonda qor yağışaq, temperaturi gündüz 13-15 gradus salqın, jil tönyoqdan o'rtacha tezlikda. Atmosfera bosimi turkimish bag'onasining 771 mm tashkil etdi. Havoning yog'ishtirmachi adamligi 82%, yerning magnit qiri tinish. Havo turish turundaligi shular edi, esanemin bo'ling'iz.